Бүгінгі күндә бу беспилотниклар тормышта бик еш кулланыла торган әйбер. Мондый пилотсыз очкычлар авыл хуҗалыгы нефть өлкәсе урман хуҗалыгында кулланыла. Алар белән идарә итә торган белгечләрне Лаеш техник икътисад техникумында әзерлиләр. Бүген алар үз мөмкинлекләрен район сессиясе алдыннан оештырылган күргәзмәдә тәкъдим иттеләр. Без беренче булып ачканга күрә, безнең әле бүгенге көндә 20 бала укый. Киләсе елга инде әлбәттә тагын 20 балаларга җыенабыз. Аларны инде 5 куллап бөтенесе дә көтеп кенә тора. Лаешта интернет мөмкинлекләреннән дә нәтиҗәле кулланалар. Узган ел районның 300-дән артык эшмәкәре үз товарын маркетплейслар аша сата башлаган. Рафаэль Сабиров табигый материаллардан балалар өчен уенчыклар җитештерә. Безгә маркетплейска чыгарга өйрәттеләр. Һәрбер шәһәрнең һәрбер кешесенә кыска гына вакыт эчендә әйберләрне сатып ала. Ягъни ул бик киң мөмкинлекләр аша инде. Ул менә безнең кебек микро предприятиеләрне, бәлки зур заводлар белән бер тигезлеккә куядыр. Ел дәвамында Лаеш районында 57 миллиард сумлык товар җитештерелгән һәм хезмәт күрсәтелгән. Район икътисадында төп өлешне сәнәгать предприятиеләре алып тора. Узган ел Казан һәм Әлмәтне артта калдырып, Лаеш районы социаль-икътисади рейтинг буенча республикада беренче урынга чыкты. Лаеш районы төзелеш буенча да алдынгы урында бара. Узган ел биредә 167 мең квадрат метр торак тапшырганнар. Бу билгеләнгән планнан 4%-ка күбрәк. Шулай да эшлисе юнәлешләр бар әле. Район сессиясендә катнашкан икътисад министры Лаешта кече һәм урта бизнесны активрак үстерү кирәклеген әйтте. Кече һәм урта бизнес вәкилләре саны буенча сез республикада 7нче урында, Югары Ыслан һәм Тукай районнары сездән алдарак бара. Кече һәм урта бизнесны үстерү ул өстәмә эш урыннары дигән сүз. Бүген Лаешта бер эшсезгә 9 вакансия туры килә. Сәнәгать предприятиеләрендә эш урыннары җитәрлек. Эш булгач, районда халык саны арта. Нәтиҗәдә балалар бакчалары җитми. Хәзер 2000-гә якын сабый бакчага барырга чират көтә. Мәктәпләрдә дә урыннар юк. В настоящее время в 5 школах района ущербный процесс. 5 мәктәптә уку 2 сменада бара. Аларда укучылар саны нормадан 2 тапкырга күбрәк. Бу күбесенчә Казанга якын урнашкан мәктәпләр: Столбище, Габишево, Комлык, Кавал авыллары. Сәнәгать белән бер рәттән авыл хуҗалыгы да мөһим. Бу өлкәдә районда 1344 кеше эшли. Аларның уртача хезмәт хакы якынча 34 мең сумны тәшкил итә. Бу елга авыл хуҗалыгы өлкәсендә дә яңа бурычлар бар. 6400 гектаров неиспользуемых земель. Хәзер авыл хуҗалыгында 6400 гектар җир кулланылмый ята. Аларны эшкәртергә кирәк. Моннан тыш баш санын саклап калырга һәм авыл хуҗалыгын цифрлаштыруга игътибар бирәчәкбез. Лаеш районы территориясендә М12 трассасын салалар. Әлеге юл шулай ук бизнеска уңай йогынты ясар дип көтелә. Районның кайда урнашуын исәпкә алып, туризмны үстерүдә мөһим юнәлеш булып тора. Лаештан Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.